İsənmisiz? Efirdə yanğalıqlar vaxtı studiyada Lina Həsənşina. Balalarının jeygi yolu faydalı uza. Bəxtli Əlmət marafonu devam etə. Bugülmədə bütün Россия animasiya festivali uza. Әлмәттә бөртекле культураларны җыю дәвам итә. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча 17 августка басулардан эшкәртүгә 42131 тонна икмәк җыеп алынган. Шуларның 17489 тоннасы көзге бодай, 2427 тоннасы көзге арыш, 17489 тоннасы язгы бодай, 14228 тоннасы арпа. Бу барлык мәйданның 60,9% дигән сүз. Уртача уңыш гектарыннан 17,7 центнер тәшкил итә. Калабызда машина йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуны ачыклауга юнәлдерелгән тоннель операциясы узды. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлеге үткәргән масса күләм тикшерү операциясе барышында 17 хокук бузу очрагы ачыкланган. Аңа кадәр Әлмәт ЮХИДИ хезмәткәрләре исерек хәлдә идарә итүче машина йөртүчеләрне ачыклады. Профилактик чара барышында 267 машина йөртүчесе тикшерелә. 18 юл йөрү кагыйдәсен бузу очрагын ачыклый. Алар арасында куркынычсызлык кайшын куллану кагыйдәләрен бузучы 12 шофер һәм 3 пассажир тотыла. Техник регламент таләпләренә туры килми торган яктылык үткәрүнең 2 очрагы балаларны тотып туру җайланмасын кулланмау фактлары ачыклана. Юллардагы хәрәкәтләрнең санының кимүе профилактик чараларының үтемле булуына бәйле икәнен һәр даим сөйли торабыз. Бигрәк тә балаларны каникул чорында үзләрен калдырмау хәерле. Шуңа күрә республикабызда бигрәк тә җәйге ялны оештыруга зур әһәмият бирәләр. Сәламәтләндерү лагерьларыннан тыш, төрле сменалар яшүсмерләр клубларында да уза. Калабызның Метеор үсмерләр клубында 4-нче ял сменасы үтә. Җәй көндез уза торган интенсив балаларга экспертлар белән бергә билгеле темаларны өйрәнергә ярдәм итә. Алар компьютер алдында утырып белем һәм күнекмәләр алалар. Задача смены – это показать и научить ребят основам основных, получается, инновационных компетенций, которые в дальнейшем они могут более углубленно обучаться у нас и воспроизвести это в дальнейшем как личную профессию. Бу җәйнең соңгы темасы Майнкрафтка багышланган. Биредә балалар проектлар булдыра, төрле бәйгеләрдә катнаша. Кызыклы һәм мавыктыргыч җәйге модульләр балаларның күз аллавын арттыра, креатив һәм алгоритмик фикерләүне үстерә. В этом году у нас это конкурсы Фонда содействия инноваций «Шустрик». Мы стали призерами, да, и наши ребята сейчас подали в дальнейшем на поездку в Артек. Что самое интересное, мы не просто еще и участвуем, но мы и проводим, и стали региональными представителями Фонда содействия инноваций. Это федеральный большой проект «Шустрик». И на своей площадке проводим данный этап. Шулай ук балалар спорт белән шөгыльләнәләр, гади лагерьларда кебек аралашалар һәм уйныйлар. Ата-аналарга кичләрен фоторепортажлар җибәрәләр, балаларның сәламәтлеге турында сөйлиләр. Мондый мөмкинлек яшүсмерләр клубы мөдире Алина Тарасованың актив рәвештә төрле бәйге һәм грантларда катнашып җиңү нәтиҗәсе. Шул исәптән Татнефть хәйрия фонды гранты да. Мисал өчен, язын Алина клубтан тыш авыл мәктәп укучылары арасында бәйге уздырып, район мәктәпләрендә укулар алып бара алды. Бәхетле бала, бәхетле әтияни, бәхетле гаилә. Бу төшенчәләр бәхетле Әлмәт марафонының чираттагы төп темасына әверелде. Һәр вакыттагыча очрашу урыны калабызның яшьләр үзәге каршындагы мәйданчыгы. Төбәгебездә яшәгән һәм инде Түбән Шишылда белем алып, аның галим булып хәтта җиткән. Кайда гына йөрсә дә без туган ягын онытмаган галимебез дә шулай дигән гаилә ул кечкенә бер дәүләттер. Гөлия ханым Җамалиева шәһәребездәге татар гаиләсе Россия иҗтимагый фондының Әлмәт бүлеге җитәкчесе. Ул гаилә мәсьәләләренә кагылышлы актуаль чараларны оештыруда актив эшли. Бәхетле Әлмәт марафонында да ул гаиләнең әхлак нигезе булуын ассызыклап чыгыш ясады. Җырланасы җырымны мин иртәнге һава җилләрендә назладым. Кояш нурларында җылыттым.
Әдәби күнәханә спикерлары Татнетны үстерү фондының башкарма директоры, Белем ру җәмгыяте директоры Раил Гатауллин, Белем радиосы алып баручысы Гөлназ Рәшитова, шулай ук фикер йөртү буенча тренер Алина Ардатова. Ул үз хисләрен белдерүнең экологик ысулы турында сөйләде. Һәр вакыттагыча марафонда остаханәләр эшләде. Бу юлы мисал өчен флористика буенча мастер-класслар аеруча кызыксыну уятты. Шулай ук ел үтүне аккаунт тарихында калдыру өчен фотозоналарда оештырылган иде. У меня мама русская, папа татарин. Для русских я такой: здравствуйте, с Пасхой вас, татар, и сами сез халерегис. Кичә Әлмәт стендаперлары чыгыш белән дәвам итте. Бу юмор жанры соңгы вакытларда аеруча яшьләр арасында популяр. Рәдифә Нугмадова, Ринас Валиев, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Представил, что шаурма это микрофон такой взял. Бөгелмә шәһәренең техника йорты мәйданында Каракүз 3-нче Бөтен Россия анимация фестиваленең Идел буе халыклары әкиятләре анимация сценарийларын яклау конкурсының төбәк этабы узды. Сценарийларны яклау һәм косплей бәйгеләрендә 11-17 яшьлек балалар катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева. Конкурска сценарийларны теләгән һәркем бирә алган. Бу 11 яшьтән алып 18 яшькә кадәрге яшьләр. Идел буе халыклары әкиятләре анимация сценарийларын яклау конкурсының төбәк этабында Татарстанның көньяк-көнчыгышыннан җыелган балалар катнаша. Алар Җәлил поселогыннан, Бөгелмә, Лениногорск, Әлмәт, Баулу шәһәрләреннән килгән. Кызлар һәм малайлар чыгышына компетентлы жюри бәя бирә. Бүген Бөгелмәдә региональный этап анимационный сценарий яклау буенча балалар һәм яшүсмерләр өчен үткәрелә. Һәм дә бездә бүген косплей конкурсы уза. Сценарийлар конкурсы белән параллель рәвештә косплей юнәлеше конкурсы да уза. Балалар компьютер уеннары, кинематограф, әдәбият, комикслар, аниме персонажлары булып киенә. Аларның характерын, мимикасын күрсәтә. Сегодня мы рассказываем о том, чем интересен косплей, чем он может быть полезен, как это может выглядеть. Он открывает очень много возможностей, на самом деле, потому что ребята пока работают над своими образами, они осваивают очень много навыков. Это и работа с материалами, и работа со сценой, со светом, режиссерская работа, работа с техникой. То есть они могут и паять, и заниматься 3D-печатью, и программировать. Адриана белән Лия Лениногорск шәһәреннән аниме конкурсында катнашу өчен махсус килгәннәр. Алар капма-каршы игезәкләр ролендә. Аларны Бөгелмә яшүсмерләре таный һәм сәламли. Кызлар моңа шат. Бу инде җиңүгә туры юл диялар. С нами фоткаются люди, это приятно, то, что нас узнают персонажей, и костюмы мы вообще очень давно планировали сделать. Мы еще с 2021 хотели за косплей, сначала я, и я уже выступала. То есть сейчас у нас первый раз парное дефиле. Бәйрәм атмосферасын җырчы Илназ Саттаров татарча җырлар башкарып бизәде. Бер вакыт циркта спектакль белән Җиңел канатлар урам театрында искиткеч чыгыш әзерләгән. 19 һәм 20 августта Әлмәттә конкурсның финалы узачак. Анда региональ этапта җиңүчеләр җыелачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлеге фестивальнең финалы бу ялларда Колабызда узачак. Иртәгә исә Нефтчеләр башкаласы халкы һәм кунакларын Әлмәт театры, мәдәният һәм ял паркына чакыра. Биредә сәхнәдә Аяз Гыйләҗев пьесасы буенча куелган Кар астында кайнар шишмә комедиясе күрсәтеләчәк. Спектакльнең премьерасы 2016 елның октябрендә була. Спектакль әле дә театр репертуарында. Аны мәдәният һәм ял паркында 2009 елдан бирле эшләп килүче театраль җомга проекты кысаларында күрсәтәчәкләр. Башлана 19 сәгатьтә. Ознакайда Палестина, Россия һәм чит ил рәссамнары күзлегеннән исемле күргәзмә ачылды. Аны оештыручы Палестинадагы православие император халыкара җәмгыятенең Чувашиядәге бүлеге, Азия һәм Африка халыкларына теләктәшлек һәм хезмәттәшлек күрсәтү буенча Россия комитетының Чуваш республикасындагы вәкиле Басам Аль-Балуи. Бассам Аль-Балуи Россиядә инде 40 елын яши. 3 иҗтимагый оешманы җитәкли. Россия, Чувашия һәм Палестина халыклары арасында дуслык һәм хезмәттәшлек җәмгыяте президенты да ул. Я сам не художник, я доктор права.
Мин үзем рәссам түгел, мин хукук докторы, юрист, мин халыклар һәм кеше хукукларын яклау буенча белгеч. Сәнгатьне яратам, ул дөньяны саклый һәм ул һәр кеше өчен бик кирәк дип саныйм. Мәдәниятсыз безнең дөнья кыргыйлыкка үреләчәк, мәдәниятсыз безнең дөнья буш күренәчәк һәм безнең тормышта буш булачак. Нәкъ менә мәдәният безнең тормыш ан дәрәҗәсен күтәрә, халыкларыбызны берләштерә. Кешеләрнең мәдәнияте аларны берләштерә, игелеклерәк, кызыклырак, аңлаешлырак, тормышка якынрак итә. Шуңа күрә мин мәдәният эшлеклеләренә ярдәм итәргә яратам. Мне нравится поддержать деятелей культуры. Палестина белән танышырга теләүчеләр өчен бу бик зур мөмкинлек. Палестина бүген үзе килде. Аның тарихы, мәдәнияты, юллары, чиркәүләре, мәчетләре, аның табигаты, аның пейзажлары картиналарда сурәтләнгән. Бүгенге күргәзмәдә барысы 50-гә якын хезмәт куелган, ә картиналарны төрле авторлар иҗат иткән. Күргәзмә ачылу тантанасында катнашучыларны район башлыгы урынбасары Роза Галиева сәламләде. Сегодняшняя наша выставка, как уже мы услышали из уст наших ведущих, посвящена Палестине. Необычная страна, для нас может быть мало знакомая, но вот эта вот сегодняшняя выставка как раз позволит нам более глубже познакомиться с этой стороной, с носителями палестинского языка и истории. 71-нче халыкара сәнгать күргәзмәсен Роза Галиева һәм доктор Бассам тантаналы төстә ачтылар. Очрашу күңелле чыгышлар, бүләкләүләр белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең Спутник хоккей командасы кичә Уфада Тулпар белән иптәшләрчә матч уздырды. Уенның беренче 20 минутында Әлмәтлеләр 2 алка кертә. Аннан уфалылар калышуларын киметә. Бераз соңрак боз хуҗалары тигезлек урнаштыра. Матчның 29 минутында Әлмәтлеләр тагын бер алка кертә. Тиздән Тулпар хоккейчылары 3-3 исәбен урнаштыра. 3-нче периодта җиңүче ачыкланмый. Булитлар сериясендә Спутник уенчылары төгәлрәк була. Илнур Шайдуллин Әлмәтлеләргә уңыш китерә. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.